Бүген Тәңренең рәхмәте бөтен дөньяны чолгап алган. Йомшак һавада җилнең тик хуш ис кенә бер. Эссе дә, салкын да түгел. Урманнар шауламый. Тик бөтен агачлар яшел яфракларга, төрле чәчәкләргә күмелеп, татлы уйга чумган. Рәхәт кенә, тик кенә Ялан болыннардагы үләннәр дә чәчәк болыты булган. Диңгезләрдә гомердә булмаган бер рәхәт, тәмле сулу белән сулап, кимерелеп яталар. Гүя әллә нинди моңлы хискә чумганнар. Чиге булмаган күктәге йолдызлар да бар көчләре белән нурлар чәчәргә, көләргә, елмаерга тырышкан төсле саф, ачык, мөлаем ялтырыйлар. Гүя алар яшерен серне белеп әйтергә, белдерергә көчсезләргә бер вакыт көтеп кенә торалар. Бөтен җирдә дуслык, татулык, урманнардагы җырткыч җанварлар юаш көчсезләргә тимиләр. Шәфкатьсез юлбарыс белән болан, бүре белән куян бер агач төбендә яталар. Юлбарыс, бүредә ерткычлык беткән, гүя болан, куян аларның дуслары, туганнары. Карчыга белән күгәрчен бер агач башында куналар. Карчыга усал күз белән дә карамый. Гүя ул үзе дә күгәрчен булган. Адәмнәр бу үзгәрешне күрәләр дә исләре китеп, хәйран калалар. Ни булган диләр. Адәмнәр арасында да татулык, искитәрлек җансыз, шәфкатьсез хуҗа үзенең колына ачык йөз, тәмле сүз белән эндәшә, аны тиргәми, сүкми. Үзенең баласыдай күрә. Бер өзлексез рәнҗетеп, шелтәләп торган үги ана үги баласын сөя, үз баласы кебек аны шатландырырга тырыша. Күктәге фәрештәләр җир өстендәге бу бөек үзгәрешне күрәләр дә гаҗәпкә калалар. Тәңремез, ни генә булган бүген диләр. Фәрештәләр дә Тәңренең бүгенге рәхмәтенә ни генә сәбәп булганын белә алмыйлар, тик ни булачагын көтеп сәҗдәдән кузгалмыйлар. Калыкмыйлар. Бер өзлексез Аллаһ Тәгаләне олылыйлар. Җәбраил галәйһиссәлам бөтен нурга әйләндереп бер гарешкә оча, бер җиргә килеп төшә, тагын гарешкә менә, тагын төшә. Фәрештәләр җир белән гареш арасында бер сер бар икәнлеген сизәләр. Тик Җәбраил галәйһидән сорарга гына җөрьәт итмиләр. Гүя Аллаһ Тәгаләнең эшенә катышу була. Нурланганнан нурлана, матурланганнан матурлана бара. Фәрештәләр сәҗдәдән калкып, сабырсызланып, гарешкә юнәлгән Җәбраилгә юнәлеп, Тәңренең якын дусты, безнең остазыбыз Җәбраил, ни булган бүген, нинди генә бөек шатлыгыбыз бар, нинди генә серегез бар? Сәҗдәдән калыкмагыз. Безнең өчен сөенечтән башка юк. Сез дә җиргә төшәрсез. Тәңремнән фәрман булган инде, диде. Җәбраил, фәрештәләр, Тәңрәмез ярлыка, рәхмәтеңнән ташлама дип сәҗдәгә китәләр. Тик кара көчләр, шайтаннар гына бүген ачы хәсрәт чигәләр. Аларның кайгыдан йөзләре кара көя. Фәрештәләрдәге шатлык, җир өстендәге татулыкны күрәләр дә, ни генә булган бүген, диләр. Кара көчләр үзләренә начар булачагын, юкка гына каинатның, тереклекнең нурга әйләнмәгәнен беләләр дә, башлыклары иблискә, атабыз, Ни генә син әйтмисең, нигә әйтмисең, ни булган соң? Гарешкә менеп барлык серне белеп төш әле, диләр. Миңа гарш юлы бикле. Минем канатым күтәрелми, ни булганын да белмим. Үзем дә кайгыдан көям, янам. Һәрхәлдә безгә шатлык юк һәм булмас, ди Иблис. Кара көчләрне өметсезлек чолгап ала. Кинәттән Җәбраил гарештән очып килә дә фәрештәләргә гареш тирәсенә җыелырга куша. Фәрештәләр шатлыкка күмелеп, Тәңрене мактап гарешкә юнәләләр. Бөтен тереклек нурга чума. Гөнаһсыз буйсынучы колларыбыз, барыгыз да дустым Җәбраил белән бергә иңегез. Минем җирдәге дустым туачак. Бүген җирдәге дуслык, татулыкны күрдегезме? Аларның һәммәсе шул туачак дустым Мөхәммәднең шәрәфенә булдылар, ди. Ул минем кушуым буенча җирдәге җан иясенә мәхәббәт салачак, бөтен дөньяның бәхете өчен тырышачак. Барыгыз, аның дөньяга килүен каршы алыгыз, дип аваз ишетелүгә, Фәрештәләр сәҗдәдән калкып җиргә иңәләр. Кечкенә генә бер өйнең эчендә гадәттә була торган һичбер авырлыкны күрмичә, бер матур гына, мөлаем чырайлы гарәп хатыны балалый. Шул өйнең бөтен җире асты, өсте әл-хаят нуры белән тулган. Чиксез фәрештәләр шул нурда йөзәләр. Бала бер мендәргә салынуга елмаеп, өлкән матур күзләрен ачып җибәрә. Әллә кайдан Фәрештәләр, яшәсен Аллаһы Тәгаләнең дусты, сөеклесе Мөхәммәд дип сәҗдәгә китәләр. Бөтен дөньядагы ялган тәңреләр, потлар җимерелеп төшәләр. Тулды әтрафларга нур. Торды җиһанны балкытып. Ул кояшта бар иде хикмәтле сер, хикмәтле нур. Чөнки хикмәт сер белән тулган иде безнең Расул. Үз Коръәнен тармар итте җир йөзенең ялганын һәм батыйлын. Хак белән Буфтан сугышты, дүрт тарафта шау итеп тордылар, һәрбер моанитләр гыйнадан тау итеп. Тәңредән һәрбер зарурәт вакытына Коръән килә, бер аят Коръәнгә инкар берлә мең дошман килә. Шул рәвешчә күр мәшәкать чикте хак безнең Расул, чөнки хаклык дошманы һәр якта тулган сак вә сул. Күп җәфа тарткач, бөтен гомеренәчә үз вакытында ул ачты һәр якларда исламнар өчен якты юл. Бардылар шул юл белән чын эш өчен сүзләр сөйләп. Калды чын дошманлары һәр якта аз һәм бик сирәк. Каршыгызга Шамил мәчете имамы Мәхмүт хәзрәтне чакырабыз. Әлхәмдулиллаһ, әлхәмдулиллаһ, вассалату вассаламу аля расулиллаһ ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Җирләрнең, күкләрнең бердән бер Раббысына, безне юктан бар итүчегә, безне юктан бар итеп, адәм баласы иттереп яратучыга, адәм балалары арасында да безгә иң зур бүләкне, Иң зур нигъмәтне, иман байлыгын, иман хәзинәсен безгә насыйп итүчегә, Аллаһы Тәгаләгә иксез-чиксез рәхмәтләребез, мактауларыбыз булсын. Һәм шулай ук шушы Рабигыль әүвәл аенда нур чәчеп дөньяларга туган, бөтен кешелек дөньясын иман юлына, дин юлына, бер сүз белән әйткәндә, бәхет юлына чакырган Хәзрәти Мухаммад алейһиссәламгә салаватларыбыз, сәламләребез һәм догаларыбыз ирешсен. Бер гарәп шагыйре әйтә, Зикруху кәмиск, күлләмә зәкәртәһу ятәтәвва. Мухәммәд аләйһиссәламнең исемен генә дә искә төшерү, аның исемен яңгырату искә хушбуй сөртү кебек. Никадәр аны кабатласаң, никадәр аның турында сөйләсәң дә, күңелләр туя торган түгел. Мухәммәд аләйһиссәлам кебек бөек шәхескә багышлап, күпме китаплар язылган. 15 гасыр эчендә күпме вәгазьләр сөйләнгән. Аның тормыш үрнәкләрен сөйләгән вакытта күпме күз яшьләр түгелгән. Чыннан да ул бик бөек шәхес иде. Аның турында сүзләр бетә торган түгел. Пәйгамбәребез алейһиссәлам шушы фани дөньядан аерылганнан соң, аның хатыны Гаишә янына сәхабәләр, табигыйннар киләләр иде. Шулай итеп, бер очракта бер кеше килде Гаишә анабыз янына. Әй Гаишә, диде. Рәсүлебез Мөхәммәд алейһиссәламның холыгы турында, аның эчке һәм тышкы дөньясы турында безгә сөйлә әле дип сораганнар иде. Һәм Гаишә анабыз шушындый сорауны бирүчегә шулай дип әйткән иде. Әләстә тәкъраул Куръана? Син әллә Коръән укымыйсыңмы? Син әллә Коръән укымыйсыңмы дип җавап кайтарган иде Гаишә анабыз. Бу җавапны ишеткән сорау бирүче сахаба әйтте, бәлә диде. Әйе, Коръән укыйм, ничек Коръән укымаска? Коръән телемнән дә, кулымнан да өзелми. Шулай булгач, диде Гаишә анабыз, шулай булгач, кәнә хулкухул Коръән. Пәйгамбәр алейһиссәламның холыгы Коръән иде. Пәйгамбәр алейһиссәламның эчке, тышкы дөньясы Коръән иде. Аның телендә Коръән нуры иде. Аның йөзендә Коръән нуры иде. Аның тормышында Коръән нуры иде. Аны күргән кешеләр тәэсирләнмичә калмыйлар иде. Хәтта аның турында сөйләүчеләр бар. Рәсүлулланың бер йөзенә карап кына да, сүзен ишетмичә, вәгазен ишетмичә, бер йөзенә карап кына да иман китерүче кешеләр булды үз дәверендә. Әйе, ул бөек холыклы иде. Аның холыгы Коръән иде. Аллаһ Тәгалә үзенең сөекле бәндәсе турында Нур сүр, Каләм сүрәсендә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, иннәкә лә'аля хулукин азим. Әй Мухаммад, син бөек холыкка, бөек әхлакка ия булган бәндә ди. Әйе, бөек холыклы, бөек әхлаклы, нурлы бер кеше иде. Аллаһның соңгы илчесе иде. Аллаһ Тәгалә шулай ук аның турында башка бер аятьтә әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Ма кана Мухаммадун аба ахадин мин риҗаликум, валакин Расулаллаһ ва хатаман набийин. Әйе, Мухаммад алейһиссәлам сезнең арагызда берегезнең дә әтисе түгел иде. Ул кеше булуы белән бергә Аллаһның соңгы илчесе, соңгы рәсүле, соңгы пигамбәре иде. Аллаһның соңгы илчесе, соңгы пигамбәре иде. Галимнәр, ягъни пигамбәр галәйһиссәламның тормышын, сирасын, хәятын өйрәнүче галимнәр 201 исем һәм сыйфат таптылар пигамбәребезнең. 201 исем сыйфатка ия булган кеше. Мәсәлән, Абдулла, Аллаһның колы. Мәсәлән, Хәбиб Алла, Аллаһның сөеклесе. Мәсәлән, Нәби Алла, Аллаһның пигамбәре. Расул Алла, Аллаһның рәсүле. Шәфи'ул музнибин, гөнаһлы бәндәләргә шәфәгать итүче. Ягъни 201 исем шәрифе бар иде аның. Һәм мин дә кыска гына булса да, пигамбәребезнең 201 исеме арасында асыл исеме турында бер-ике сүз сөйләмәкче булам. Пигамбәребезнең 201 исеме арасында асыл сыйфаты беләсезме кайсы иде? Рәхмәтле, шәфкатьле иде ул. Аллаһ Тәгалә шулай ук бу хакта әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва лау кунта фаззан гализал кальби ланфадду мин хаулик. Әй Мухаммад, әгәр дә син каты күңелле булса идең, каты бәгырьле булса идең, Синнән качкан булырлар иде, ди Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә каты бәгырьле, каты күңелле булсаң, синнән качкан булырлар иде, ди. Әйе, пәйгамбәребез рәхмәтле, шәфкатьле иде һәм асыл сыйфаты да мәрхәмәтлелек иде аның. Беләсез, пигамбәр булып җибәрелгәннән соң ун ел ул Мәккәдә кешеләрне, ягъни Курайш кабиләсен, гарәпләрне дингә чакырды. Кыз балаларыгызны тереләтә җиргә күмүдән тыелыгыз дигән иде. Тәүбә итегез дигән иде. Иман юлына килегез, иман юлы кешене дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле итә. Уйланыгыз дигән иде. Кайдан килдегез, ни өчен килдегез һәм кая барачаксыз? Шушы сүзләр белән ул дәгъват итте, дингә чакырды. Әмма ләкин бик әзләр аны тыңладылар, битенә төкерделәр. Син ялганчы диделәр. Син сихерче диделәр. Син шагыйрь диделәр. Ул ишетмәгән кушамат калмады. Иң соңында Аллаһның әмере булып Мөхәммәд алейһиссәлам Таиф шәһәренә китте. Таиф шәһәренә Зәйд ибн Харис дигән бер сахабәсе белән, шәкерте белән китте. Мәккә мөшрикләре минем сүземне тыңламадылар. Битемә төкерделәр, ордылар. Суык карадылар сүземә. Барыйм, бәлки Таиф шәһәрендә, ягъни Мәккәдән ерак булмаган бер шәһәр, Таиф шәһәрендә мине тыңларлар, иман юлына килерләр, котылу юлына басырлар дигән ният белән Таиф шәһәренә пигамбәребез китте. Әмма ләкин анда да аны ипи-тоз белән каршы алмадылар. Ипи-тоз белән каршы алмадылар. Киресенчә, Зәйд ибн Харис, аның шәкерте сөйли, Пәйгамбәребезнең мөбарәк тәненә ташлар аттылар. Таиф шәһәрендә булган бөтен балаларны котырттылар һәм аның мөбарәк тәнен ташлар белән тутырдылар. Ташлар ыргыттылар. Тәннән, аякларыннан, кулларыннан кан ага иде Рәсүлебезнең. Бер җиргә барып утырды Рәсүлебез. Җабраил килеп җитте, Аллаһның әмере белән, Әй Мөхәммәд, диде, телисеңме, Таиф шәһәре янында булган тауны күтәреп, яңгыр булып яудырачакмын, синең әмрең булса, шушы Таиф шәһәренә. Харап итәчәкмен, һәлак итәчәкмен, бөтен Таиф шәһәрендәге кешеләрне үтереп бетерәчәкмен. Әмрең булсын, әйе дип әйт, Аллаһыдан килдем мин, диде. Әмма ләкин беләсезме, пәйгамбәребез нәрсә диде? Тәненнән кан ага, таш аттылар. Без ни, нәрсә дип әйткән булыр идек? Һәрберебез үзебез нәтиҗә ясыйк. Әмма ләкин ул беләсезме нәрсә диде? Әй Җабраил, диде. Юк, мин газаплар өчен, газап нурын, ялкынын иңдерер өчен килмәдем. Аллаһ Тәгалә минем турында шулай диде: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин." Аләмнәргә рәхмәт буларак сине җибәрдем, дип әйтә. Ничек мин аларны Һәлак иттерим догам белән, диде. Юк, Аллаһуммә гфир кауми, фәиннәһум ла я'ләмун. Әй Аллаһым, гафу ит Таиф шәһәрендәге булган кешеләрне. Аллаһым, гафу ит минем битемә төкерүчеләрне. Аллаһым, гафу ит өстемә таш атучыларны. Алар белмиләр нәрсә эшләгәнлекләрен. Алар аңламыйлар нәрсә эшләгәнлекләрен. Аңласалар иде, төкермәс иделәр. Аңласалар иде, тәнемә таш атмас иделәр. Аллаһым, гафу ит аларны, диде. Һәм ахырында беләсезме ничек дога кылды? Әй Аллаһым, диде. Бәлки алар мине тыңламадылар, әмма ләкин аларның нәселеннән тыңлаучы, аңлаучы, дин юлына басучы өммәт чыгыр, диде. Әйе, хөрмәтле дин кардәшләрем, пигамбәребез мәрхәмәтле иде. Битенә төкерүчегә дә мәрхәмәте белән карый иде. Тәненә таш атучыга да мәрхәмәте белән карый иде. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аның турында әйтә, Әй Мөхәммәд, каты күңелле булса идең, Синең яныңнан качкан булырлар иде. Күкләрне ярып җәннәтне күрсәтсәң дә, җирләрне ярып җәһәннәмне күрсәтсәң дә, кешеләрне терелтсәң дә, синең яныңнан качкан булырлар иде, әгәр дә син каты күңелле булсаң, ди. Хөрмәтле дин кардәшләрем, шушы Мәүлид айларында, Рабигыль әүвәл айларында һәрбер мөселман уйланырга тиеш. Пигамбә, минем сөекле пигамбәремнең асыл сыйфаты нинди иде? Мәрхәмәтлелек иде. Шулай булгач, мин дә мәрхәмәтле булыйм. Әти-әнием белән мәрхәмәтле булыйм. Балаларым белән мәрхәмәтле булыйм. Оныкларым белән мәрхәмәтле булыйм. Юлда юлыма очраган кешеләр белән мәрхәмәтле булыйм, дип, үзенә бик олы бер дәрес алырга тиеш. Бүгенге көндә кызганыч, аны да әйтмичә булмый, күп мөселманнар катылык юлына бастылар, каты бәреләләр. Яңы гына дингә басып киткән кешеләр ничектер бер катылык белән башкаларга карый башлыйлар. Ике көн намаз укыйлар, намаз укымаучы кешеләргә дуңгыз диләр, Алла сакласын. Ике көн, ике, ике тапкыр ураза тоталар. Башка кешеләр кәферләр, имансызлар дип кушамат бирергә яраталар. Бу юл дөрес түгел. Бу шайтан юлы. Минем миңа ярмәгән кеше монафик, миңа ярмәгән кеше кәфер, миңа ярмәгән кеше кеше түгел дип әйтү, бу пәйгамбәребезнең холыгыннан түгел иде. Тагы бер тапкыр кабатлыйм, пәйгамбәребезнең асыл сыйфаты мәрхәмәтлелек иде. Аллаһ Тәгалә шушы сыйфаттан насыйплы булырга насыйп итсен. Шушы сыйфат белән сыйфатланып, Рәсүлебезгә һәм Аллаһ Тәгаләгә якын булып яшәргә насыйп итсен. Вәссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә баракатүһү. وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد صل وسلم وبارك عليه صل وسلم وبارك عليه صل وسلم وبارك عليه صل وسلم وبارك عليه يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا قريب صل وسلم وبارك عليه صل وسلم وبارك عليه صل وسلم وبارك عليه صل وسلم وبارك عليه اللهم صل على محمد وعلى صل وسلم وبارك عليه صل وسلم وبارك عليه رجالة صل وسلم وبارك عليه صل وسلم وبارك عليه صل وسلم وبارك عليه صل وسلم وبارك عليه Инде Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең безгә галәмнәргә рәхмәт дәрәҗәсендә җибәрелгән Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең туган вакытлары һәм шушы каинат тереклекне шатландырган вакытларының билгеләнгән көннәре белән зикр итә торган вакытларыбыз җитте. Аллаһ Субхану ва Тәгаләне олылап, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмне салават шәрифләр белән сәламләп, үзебезнең тиешле гыйбадәтебезне Аллаһ Субхану ва Тәгалә үзе һәм фәрештәләре салават әйтәләр. Әй иман китергән бәндәләр! Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең илчесе Расуле Мухаммад әл-Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салаватларыгызны, сәламнәрегезне җиткерегез һәм бер туктау, бер туктаусыз телегез зикердә булсын, ди. Аллаһ Субхану ва Тәгалә шушы мәҗлесләребезне хәерлесе белән үткәрергә насыйп итсен. Инде бер үтенеч, бу безнең концерт түгел, Мәүлид кичәсе, Мәүлид үзе, Мәүлид укылган җирдә нур иңә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәссәламнең руханияте килә, шул ук вакытта кайгы хәсрәт китә, иминлек була. Аллаһ субхана ва тәгалә кабул итсен. Ә инде сәхнәгә Татарстанның халык артисткасы Зөһрә Сәхабиеваны чакырабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мәүлид бәйрәме. Аллаһ Рәсүле пәйгамбәр туган көн бу мөселманнар. Бу көн бәйрәм, бу көн шатлык. Мөкаддәс тә шәриф көннәр. Бу көн бәйрәм, бу көн шатлык. Мөкаддәс тә шәриф көннәр. Туды Мәккә шәһәрендә, Рәбигәл-әүвәл аенда, Дүшәмбе көне 12-нче, Сәхәр вакыты таң алдында. Дүшәмбе көн 12-нче, Сәхәр вакыты таң алдында. Өммәтләре өчен көйде, Хак колы булуны сөйде, Хак юлында булды фида. Күп салават булсын аңа, Хак юлында булды фида. Күп салават булсын аңа. Бәйрәм, бәйрәм, бәйрәм көн бу. И кардәшләр, шатлык көн бу. Батыйлыктан чыккан көн бу. Караңгылык беткән көн бу. Бәйрәм, бәйрәм, бәйрәм көн бу. И кардәшләр, шатлык көн бу. Батыйлыктан чыккан көн бу. Караңгылык беткән көн бу. Караңгылык беткән көн бу. Хәзер әйтәчәк мөнәҗәтебез диде Муса дип атала, ягъни Муса галәйһиссәлам. Раббым Аллаһ, диде Муса, җәннәт булар микән миңа? Сиңа җәннәт булар, Муса. Сиңа җәннәт булар, Муса. Атаң, анаң разый булса. Раббым Аллаһ, диде Муса, җәннәт булар микән миңа? Сиңа җәннәт булар, Муса. Сиңа җәннәт булар, Муса. Хәләл җефетең разый булса. булар Муса. Кылган изгелегең булса. Раббым Аллаһ, диде Муса, җәннәт булыр микән миңа? Сиңа җәннәт булыр, Муса. Сиңа җәннәт булыр, Муса. Гарипләрнең хәлен белсәң. Раббым Аллаһ, диде Муса, җәннәт булыр микән миңа? Сиңа җәннәт булыр, Муса. Сиңа җәннәт булыр, Муса. Гамәлләрең дөрес булса. Безнең былтырдан ук таныш булган, инде күпләргә таныш булган, хәтта яшь кенә булса да, инде шигырьләре һәм җырлар сөйләү белән сәхнәгә Газинур Хаҗиалиевны чакырабыз. Һидаят кояшы. Нәкъ төн уртасында Тәңре чәчте җиргә пакь нурын. Чумды дөнья кетти нурга, калмады һичбер урын. Ялт итеп күкнең капусы ачылып китте кинәт. Нурани баскыч сузылды һәм тагын күктән кинәт. Төштеләр дә барча мәләекләр, төзелделәр сафланып. Очты бетте бар начарлык, калды дөнья сафланып. Һәм кәлисәдәге потлар барысы да күлтик булдылар. Алларындагы борынгы нурлы шәмләр сүнделәр. Исмәде җил, акмады су. Төн кабердәй тын иде. Мәлгун иблис һәм аның иптәшләре тоткын иде. Сәхнәгә Татарстанның халык җырчысын Зөһрә Шәрифуллинаны чакырабыз. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын, мөхтәрәм милләттәшләр. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Җырларыбыз туган Ашкындым сезне күрергә, һәргизне белергә. Җырларым җырыбызны шушы бәйрәм залында сезгә, хөрмәтле милләттәшләр, бүләк итәм. Бер вакыт кына Зифа Нагаева музыкасы һәм сүзләре. Сезгә бүләк булып яңгырасын шушы җырыбыз. Чәчәк ата бер вакыт кына. Кышлар үтеп, язлар кайта бер вакыт кына. Күкрәп чәчәк аткан чаклар бер вакыт кына. Яшьлек вакыт, матур вакыт бер вакыт кына. Язгы ташкын кебек чаклар бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Балалар үстергән чаклар бер вакыт кына. Канатлар янаткан чаклар бер вакыт кына. Күкрәкләрдә кошлар оча бер вакыт кына. Зур тормышлар кочкан чаклар бер вакыт кына. Алма кебек матур чаклар бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Сөер чаклар, сөер чаклар бер вакыт кына. Имән кебек таза чаклар бер вакыт кына. Илләрне төзәр чаклар бер вакыт кына. Яңа йортлар ияр чаклар бер вакыт кына. Кешеләргә кирәк чаклар бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Безнең болай күрешүләр бер вакыт кына. Кунакларда йөрешүләр бер вакыт кына. Гомергә бүген яши бер вакыт кына. Матур яши, белеп яши бер вакыт кына. Язмышларда язган вакыт бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Гомергә бүген яши бер вакыт кына. Матур яши, белеп яши бер вакыт кына. Язмышларда язган вакыт бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Татарстанның халык артисткасы Зөһрә Шәрифуллина. Туды пәйгамбәр. Туды дөньяга һәм ислам нуры. Туды Коръән дә тугач җирдә фәсахәт былбылы. Туды хаклык, туды шәфкать, мәрхәмәт һәм ошбу көн. Туды ямь, туды бәхет, туды мәхәббәт ошбу көн. Туды дуслык, иттифак, берлек, азатлыклар бу көн. Чөнки шәфкать диңгезе туды Мөхәммәд ошбу көн. Сәхнәбезгә Тау ягы казые Буа районының мөхтәсибе Ленур хәзрәтне чакырабыз. الحمد لله رب العالمين. Вә саллаллаху галә сәййидина Мухаммадин вә галә алихи вә сахбихи вә сәлләм. Аллаһ Раббыбызга чиксез мактауларыбыз булсын. Бу мөбарәк Мәүлүд аенда сөекле пигамбәребезгә Сәййидул Мурсалин, мөрсәлләрнең, җибәрелмеш пигамбәрләрнең сәййиде, олугысы, хөрмәтлесе булган Хатамул Әнбия, пигамбәрләрнең мөхере булып, хатамы булып, соңгысы булып килгән. Хәбибуллаһ, Аллаһ Тәгаләнең иң сөекле бәндәсе Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә бу сәгатьтә күңел түребездән чыккан догалар, сәламнәр һәм салаватлар булса иде. Сезгә дә, мөхтәрәм мөмин, мөминәләр, мөслим, мөслимәләр, Хөрмәтле иман әһле, Аллаһның сәламнәрен кабул итегез. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Бүген чынлап та шундый бер хәерле кичә. Без аны Мәүлүд кичәсе дип атыйбыз. Пәйгамбәребезнең туган ае хөрмәтенә. Бөтен галәмгә рәхмәт буларак килгән зат хөрмәтенә бүген без бу залга җыелдык. Шушы затка карата сезнең безнең күңелебездә тагын да ныграк мәхәббәт уятасы иде. Тагын да динебезгә халкыбызны ныграк тартасы иде дигән максатлар белән бүген без шушы урынга килдек. Дөрестән дә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм башка пәйгамбәрләргә бирелмәгән өстенлекләр белән бүләкләнде дип әйтик. Пәйгамбәребез хакында Аллаһ Раббул Гиззә Коръәни Кәримдә бәгъдәгузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Кул би фадлиллахи вә би рахматихи вә би залика фәльяфраху. Шушы аят белән Аллаһ Тәгалә Юнус сүрәсендә әйт Мөхәммәд галәйһиссәлам би фадлиллахи Аллаһының фазыйләте белән вә би рахматихи һәм Аллаһ Тәгаләнең рахмәте белән фәбизалика шул ике нәрсә белән фәльяфраху шатланышыгыз, сөенешегез дир. Нәрсә соң ул Аллаһның фазыйләте? Тәфсир кылучылар әйтә, ул Аллаһның хикмәти китабы Коръәни Кәримдер. Аллаһны э, вә би рахмәтихи дигәне, аның рахмәте дигәне нәрсәне аңлата дигәндә, шулай ук тәфсирдә ул Аллаһның пәйгамбәре Мөхәммәд галәйһиссәлам дип тәфсир кылына. Әйе, шунарга дәлил иттереп, башка бер Коръән аятендә монда килгәннәрегезнең күбесе беләдер. Әгузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ма арсалнака илла рахматан лил аламин. Без сине бөтен галәмгә рахмәт буларак җибәрдек. Рахмәт өчен җибәрдек дип Аллаһ Тәгалә Коръәндә бәян кыла. Әйе, шушы Расулебез безгә Аллаһның рахмәтенә ирешә торган барлык ишекләрне ачты. Шушы рәхмәткә бара торган барлык хәерле юлларны күрсәтеп калдырды. Чынлап та ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте буларак бу галәмгә килде. Шул ике нәрсә илә шатланыгыз дигән сүзе дә безгә Пәйгамбәребезнең Аллаһ Тәгаләнең яраткан 12 айлык ел тәүлегенең берсе булган Рабигул әүвәл аеның бу хәерле сәгатьләрендә Расулебезнең тормыш юлын тирәнтен өйрәнү максатында җыелышлар, кичәләр коруларыбыз шуңа дәлил булып тора да. Әйе, Аллаһ Раббул Гиззә Коръәни Кәримдә әйтә, э, «Ин кунтум тухиббун Аллаһ фәттәбигуни юхбибкумуллаһ». Әгәр дә сез Аллаһ Тәгаләне чын сөючеләрдән булырга теләсәгез, әгәр дә сез Аллаһ Тәгаләгә иң олы мәхәббәт тотарга теләсәгез, фәттәбигуни, Шушы ахыр заман пигамбәренә иярегез. Миңа иярегез дип Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтәдер, юхбибкумуллаһ, ул вакытта сезне Аллаһ Тәгалә сөяр. Ул вакытта Аллаһ Раббул Гыйззә үзе дә сезгә карата мәхәббәтле булыр дир. Пәйгамбәребез шундый зат ки, кардәшләрем, хәтта дөньяда бер адәми зат булмаган сәгатьтә үк аның исеме дөньяга мәгълүм иде. Адам галәйһиссәламне яратып, җәннәттә калып тыелган җимешне ашаган сәгатьтә ул Аллаһ Тәгалә рәхмәтеннән сырып, ягъни җәннәттән куып җиргә төшерде. Шул вакытта Адам галәйһиссәлам Аллаһ Раббысы каршына тәүбә белән килде. Һәм сораган иде, Әсәлүкә би хакки Мухаммадин. Мөхәммәд хакына сорыйм синнән бу гөнаһымның ярлыкануын, дип. Аллаһ Тәгалә белсә дә, шундый сорау куйды, Мин әйнә гарафта Мухаммәдән, син кайдан белдең Мөхәммәдне? Әле бит син үзең дә әүвәл адәм. Адәм галәйһиссәлам әйтте, Индәмә халактани, кайчан син мине халык кылып яраттың? Вә нафахта мин рухик, һәм кайчан миңа рух өрдең? Рафагту раси, башымны өскә күтәрдем. Фәраайту мәктүбән гиндә каваимәл гаршик, Ла илаха иллаллах Мухаммадун Расулуллах. Башымны өскә күтәреп, синең гаршың астында Ла илаха иллаллах Мухаммадун Расулуллах дигән кәлимәи таййибәне укыдым. Аллаһ дигән сүздән соң Мөхәммәд исеме килә. Әйе, син аны тикмәгә генә үз исемең белән янәшә куймагансың. Әгәр дә ул сөекле бер зат булмаса, үз исемең белән янәшә куймас идең, дип Адәм галәйһиссәлам әйтте. Аллаһ Тәгалә садакта дип, әйе, хак сөйлисең, Адәм галәйһиссәлам дип, шушы риваяткә нокта куйган иде. Әйе, Адәм галәйһиссәлам шул заманнан ук, пәйгамбәребезнең исеме шул заманнан ук дөньяга мәгълүм булды. Пәйгамбәребезнең исеме Мөхәммәд, иң күп макталынмыш зат дигән сүз, Әхмәд дигәне күктә иң үзе Аллаһ Тәгаләне күп мактаучы, Мостафа дигәне Аллаһ тарафыннан сайланган пәйгамбәр. Яшьли, сабый вакытта ук тәрбияләнеп, Аллаһ Расул, э, шушы Расулны өммәткә пәйгамбәр иттереп җибәрде. Вәлхамдулиллахиллази җагалана мин уммати Мухаммадин галәйһиссалату вассалам. Шушы Мухаммад өммәте итеп яраткан Аллаһ Тәгаләгә чиксез мактауларыбыз булсын дип Аллаһка хәмд әйтәбез. И Мөхәммәд, и Мостафа, и Расул, кыл шәфәгать безләргә яүмән нәзул. Алланың рәхмәте булсын.